җырчы. Ай җаны баганалар чыршы. Башларыңа моңнар төшсә сездә булырсыз җырчы. Гөлнара Яруллина, беләсезме, кем әле монда беренче тапкыр танышыйк. Бу штаб татар дигән урында без җыелабыз. Һәм бүген сез белгәнегез кебек, бүген бөтен дөнья татар теле көне багышланган кичә үткәрәбез. Һәм бүген инде бөтен җирдә бөтен татар җыелмалары, бөтен татарлар гомумән татар телендә генә сөйләшәләр һәм без дә сезгә шуны канәгать итәбез. Безнең бүгенге максатыбыз ул инде хәтта татар телендә сөйләштерү сезне һәм бөтен татарларга күрсәтергә без татар булуын һәм аны горур итеп шуны алып барырга. Бездә бүген кунакта бик күп кешеләр. Алар безнең иртәгәдән башлап Урман күле дигән форум башлана һәм алар кунак итеп төрле илләрдән килделәр, шәһәрләрдән. Һәм шунда менә алар баралар һәм күп белемнәр алалар. Аннары шул белемнәрне үз шәһәрләрендә күрсәтәләр, язалар. Татар теленә багышлап, өстебездә хакы яткан, буыннан буынга саклап, күчеп килгән ике әманәт. Берсе аның ислам дине, икенчесе туган теле. Без аларга итмик хыянәт. Бабайлардан мирас калган, әни диеп аваз салган. Килер әле синең көннәрең, усаллыкка син дәшмәдең. Мәңгелек булсын яшәвең, көтә әле, көтә миндәрең. Әгәр язмыш кинәт карар кылып, яшәтсә дә чит ят илләрдә, аермасын Ходай диннән. Туган телем синнән, мәхрүм булмыйк газиз җирләрдән. Хәерле кич барыгызга да, беренчедән барыгызга да койнар сәламнәрне җиткерәсе килә Башкортстан Республикасыннан, Уфа шәһәреннән. Шул уңайдан инде әйтеп киткәнчә, бүген туган телләр көне, барыгызны да бәйрәм белән, туган телләр көне белән. Мин инде үзем Башкортстан татарлары конгрессында эшлим. Безнең оешма районнарда булган татарларны бергә оештырып, бергә чаралар үткәрергә инде безнең төп максат. Без бу эш өстендә эшлибез. Без инде бергәләп, шулай Башкортстан татарлары гына түгел инде, барлык булган татарларны да бергә булыйк, бердәм булыйк девиз астында эшлибез. Безнең сайт бар, шулай ук төркемнәр, социаль челтәрләрдә төркемнәр бар. Башкортстан татарлары конгрессы дигән төркемгә кушылырга сезне чакырабыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Шулай инде шул сүзне әйткәндә, менә шушы Мәскәү шәһәренә килгәч тә безне койнар шундый җылы итеп, өстәл тулы сый-хөрмәт белән каршы алуларына Мәскәү шәһәрендәге штабка зур рәхмәтләрне белдерәсе килә. Бу инде без русча әйткәндә, мы в восторге дисәң, это ничего не сказать. Шуңа нык шатбыз булай танышуга. Бүгенге көндә инде менә килеп, ничәмә кеше белән таныштык, барыгызны да истә калдырыбыз. Бергә элемтәдә булырбыз, бергә эшләрбез дип ышанабыз инде. Безнең белән бергә эшлик, бергә булыйк. Татарлар без көчле. Рәхмәт. Удмуртияда ярты миллионнан артык халык яши. 136 милләт вәкиле. Шулар арасында безнең татарлар 98 мең. Biz başka milletler bilen dost dene, bik tatlı, uz yurtımızda kebek yaşayız. Bizning respublikamızda en birinchi Tatar ijtimoiy o'zagi uyushgandan so'ng uchrashuv radiosi chiqa boshlagan edi. Аңа инде 30 елдан артык. Аннан соң акрынлап Яңарыш газетасы барлыкка килде. Менә 1 елдан аңа 30 ел тула шулай. Һәм аның белән бергә хәерле кич тапшыру. Бүгенге көндә бу
матбугат чаралары барсы да эшли. Әкренләп безнең вакыт, безгә шундый вакыт бирделәр Удмуртия телеканалыннан, безнең вакыт тапшыруы чыга. Аның каршында балалар өчен көмеш кыңгырау. Кызганычка каршы соңгы вакытта аны кыскарттылар. Ул автономия ярдәмендә генә чыгып килә бүгенге көндә. Мин үзем Яңарыш газетасында эшлим. Безнең газета 12 биттән, һәр атна саен 12 битле булып чыга. Бүген инде безнең тел турында чара булгач, мин үзем шигырьләр язам. Шигыремне укып китәсем килә. Бу шаярып язылган шигырь булса да, аянычлы да диясем килә. Сагынып оныкларын пешеренеп, һәр ял сайын көтеп алса да, тыңлап оныклары сөйләшкәнне әби бик еш кала хафага. Гел урысча сөйләшәләр алар. Татар телен ләм-мим белмиләр. На татарском слов мало дип, әбиләрен тамам үртиләр. Балам, татар теле ярлы түгел. Телне белмисез, чөнки ди. Ә оныгы аңламыйча. Не обижай, мы не щенки ди. Шуннан да менә шулай безнең өлкән буынны балалар аңламаган заман килеп җитте. Ничек кенә тырышсак та барыбер каршылыклар да килеп тора. Менә безнең мин Ижауга килгәндә 25 татар сыйныфы эшләй иде. Ә бүгенге көндә ул 6 гына калды. 6 гына мәктәптә эшли. Шул һәм калганнары факультатив. Әле шул 6 мәктәптә эшләгән татар сыйныфларын да кыскарттылар. Элек 3 сәгать татар теле укытылса, хәзер күбесендә 1 генә сәгать. 1 сәгатьтә татар телен өйрәтеп буламы соң балага? Әлбәттә юк. Һәм факультативларда ул шулай ук таләп итеп булмый. Мондый кыенлыклар һәр регионда бар. Бу безнең проблема. Шуңа карамастан оптимист булырга кирәк. Әлбәттә тырышабыз. Һәм монда җыелган кебек кешеләр булганда, миңа калса татар теле яшәргә тиеш. Исәнмесез барыгызга да. Мин Санкт-Петербургка 2003 елда Әлмәттән килдем. Мин үзем Әлмәт кызы. Рәхмәт, шундый кунакчыл итеп безне каршы аласыз. Сезгә сокланып кына карарга, сездән үрнәк алырга кирәк. Бездә дә шулай булса бик шәп булыр иде дип ышанып калам. Үзем турында инде нәрсә тагыз сөйләргә. Үзем җырчы, композитор, шагыйрә. Кечкенә балалар белән дә татар телен укыта башладым. Менә 1 ел буена 17 ел яшьләр белән эшли идем. Хәзер үземнең 2 балам булганга, берсенә 5 яшь, ул мәктәпкә кадәрге яшьтәге балалар белән эшли. Һәм бу елдан мәктәп балалары белән эшли башладым. Олысына минем 8 яшь, 2 балам бар. Шуңа күрә татар телен төрле яшьтәге кешеләргә укытабыз инде. Петербургта татарлар бик күп, татар оешмалары да бик күп. Петербурлар ул аерым иҗтимагый оешма иде. Мин башка оешмадан, без Петербург татар яшьләре дип аталабыз. Әгәр дә безне эзләсәгез, социаль шәртәләрдә шундый хэштег белән Петербург татар яшьләре без. Петербургта татарлар, алар Петербургны төзегән вакыттан килеп җиткәннәр. Петр I заманыннан, шуңа күрә без анда әгәр дә үзгә әйтәләр, сез диаспора дип, безнең татарлар анда бик үпкәли башлыйлар, чөнки алар тамырлы кешеләр, тамырлы шәһәрлеләр, һәм аларга без татарская община дип, татар оешмасы кешеләре дип, шулай дип дәшәләр инде. Тагын инде үзенчәлек бар, белмим нәрсә сөйләргә, тагы белмим, әйдәгез, менә үземнең иҗатым белән таныштырасым килә. Әнә тегендә минем дискларым бар, аларны ала аласыз үзегезгә, һәм үземнең җырларымны, мин үзем җырлар язам, һәм татар халык җырларын рус теленә тәрҗемә итә идем, чөнки күп кенә татарлар татарча аңламыйлар. Әгәр дә кирәк булса, менә 3 кенә китабым калды, кирәк булса, менә җитәрәм, кемгә кирәк, үзегезгә алыгыз. Һәм рәхим итеп алсагыз, башлар идем җырларымны һәм шигырьләремне. Жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Эй, сезгә нинди җыр кирәк. Сез
Sizning için jır-jırlarga sandugaç tilek kirek. Ay jany, vay jany, sizge nindi jır kirek. Sizning için jır-jırlarga sandugaç tilek kirek. Ufak kazan yıllarının bağanalar şırşı. Ufak kazan yıllarının bağanalar şırşı. Ey bağanalar şırşı. Başların amınlar düşse sizde bulursunuz jırşı. Ay jany, vay jany, bağanalar şırşı. Başların amınlar düşse sizde bulursunuz jırşı. Bizning yollar ko'yi ulen qora bu terga kirek. Ey qora bu terga kirmek. Jir bilmegen, jir siymegen bizning tatarda sirek. Ay jany, vay jany, qora bu terga kirek. Jir bilmegen, jir siymegen bizning tatarda sirek. Elmetim, mengelik mehabetim. Senin turanda uylasam yuğala barahatim. Tuğan jirim, elmetim, mengelik mehabetim. Senin turanda uylasam yuğala barahatim. Şunu okup gitesin kilem. Yazının ne kurtasında doğansın. Doğan günün bilen tebrik eten. Dünyadaki en yakın kişinin bulasın. Uçraşını düze almayacak eten. Yazgı jiller sana mehabetin bulsun. Kıyaş nuru yılmayığımını getirsin. Şeşeklerinin en motoru benim suretimni. Gürlevükler tavşanını izke taşırsın. Eğer doğan gününde yağmur yağsa, onun tamşıları benim şatlık yaşlarım. Eğer oppak bir karlar jirge yatsa, onlar senin bilen birge bulgan tişlerim. Eğer yağın tişim yağmasa, doğan gününde jillik gün olsa, kıyaş nurları balkıp yaktırtmasa, sağış kisi köngülünde tursa. Әни, син генә түгел, мин дә бит сине үлеп, киеп, янып бик нык сагынам. Шуңа күрә сиңа булган сөю хисемне бу юлларга сыйдырырга тырышам. Әни, әгәр ерак булсак да, син һәр вакыт минем күңелдә. Төрле шәһәрләрдә торсак да, син һәр вакыт йөрәк түремдә. Җылы сүзләрнең иң назлысы синең өчен, чәчәкләрнең иң матуры синеке. Бүген ине ямгә сипсен синең шатлык хисе, әниләрнең иң яхшысы минеке. Бүген безнең уртак мәхәббәтне тәшкил итә ерак каралар. Сиңа булган олы хисемне дә аңлаталар миңа бит алар. Әни, туган көнең котлы булсын. Кунакларың күңел ачып ял итсен. Теләкләре, иңгезге уйлары да сизелмичә тиз арада кабул булсын. Әни, бүген синең көнең. Бүген бар нәрсә синең өчен була. Көнең генә түгел, төнең дә караңгы күктә йолдызлар белән тула. Әгәр күктә күп йолдызлар булса, иң яктысы ул мин булам. Әни, туган көнең белән дип, күктән сиңа карап торам. Әгәр йолдызлы төн булмаса, әни, син бер мин гел синең күңелдә. Әгәр шул төнне ай булмаса, әни, син һәр вакыт йөрәк түрендә. Әнкәй, бүген синең өчен бик күп җылы сүзләр даратам. Үзең инде аңлыйсыңдыр, мин сине бик нык яратам. И очень радужно то, что сегодня есть активисты, которые сами хотят выступить. Одним из них является у нас Хафиз, активист МГУ Резван. Хафизов Резван, да, фамилия помню, исеме
Шундук Матур Узекедек, так же как красиво, как его имя, Резван. И он тоже хочет выступить с красивым стихотворением о дружбе. Спасибо за внимание. Стихотворение одного замечательного поэта Расула Гамзатова о дружбе. Знай, мой друг, вражде и дружбе цену, и судом поспешным не греши. Гнев на друга может быть мгновенный, изливать покуда не спеши. Может, друг твой сам поторопился и тебя обидел невзначай. Провинился друг и повинился, ты ему греха не поминай. Люди, мы стареем и ветшаем, и с течением наших лет и дней легче мы своих друзей теряем, обретаем их куда трудней. Если верный конь, поранив ногу, вдруг споткнулся, а потом опять, не вини его, вини дорогу, и коня не торопись менять. Люди, я прошу вас, ради Бога, не жалейте доброты своей. На земле друзей не так уж много. Опасайтесь потерять друзей. Я иных придерживался правил, в слабости усматривая зло. Сколько в жизни я друзей оставил, сколько от меня друзей ушло. После было всякого немало, и бывало на путях крутых, как я каялся, как не хватало мне друзей потерянных моих. И теперь я всех вас видеть жажду, некогда любившие меня, мною непрощенные однажды или не простившие меня. Kışım ola dille, ola tasmalar tıkansın. Kıyaştan da birden durup jinsiz kalıp çıkansın. Oylida değilsin. Zenger kübelektey bula, zenger külmegin kise. Nefis mongay şekşini tibrendirip jilise. Zenger kübelektey bula, zenger külmegin kise. Nefis mongay şekşini tibrendirip jilise. Külmeklerin giyip şeylehuden kayttıysa, Gönüllerini jilgindire toplar kızı nefise, Oyli dahiyse. Zenger kübelektey bula, zenger külmegin kise, Nefisenin mongay şekşini tibrendirip jilise. Zenger kübelektey bula, zenger külmegin kise, Nefisenin mongay şekşini tibrendirip jilise. Birim altın torak mongay şeşin torarım. İzlerinde nurlar oyni bir gel kıymay korarım. Oyli nafisa. Zenger kübelektey bula, zenger külmegin kise. Nefisenin mongay şeşin tibrendirip jilise. Zenger kübelektey bula, zenger külmegin kise. Nefisenin mongay şeşin tibrendirip jilise. Келесі жырым как раз рахмет деп атала. Шуның алдында Руша шигырымны оқып кетесім келе. Поговори со мной нотами деп атала. Поговори со мной нотами. А если надо, просто помолчи и клавиши целуй синкопами. С октавы на октаву не скачи. Регистр средний. Квинта, терция, секунда, все это скрещендо. Сыграй, повтори все по инерции. И кода обязательно с диминуэнто. Анданте, вива и престиссимо. Хочу в мажоре. Надоел минор. Такое ощущение бессмысленным стал музыкальный наш ковер. И при желании всегда стаккато, легато может взять и перекрыть. С тобой сегодня вместе пишем музыку, а мир обязан нам на паузе застыть. Yazlar tuğan için yüreğimde, nazlar bulgan için kaynar utkan, mine salgan için bilseydi.
бәхетле ничек канатларың, өчен рәхмәт сиңа мөхәббәтем, өчен рәхмәт елмаюың, өчен рәхмәт сиңа, меңнәр тапкыр сиңа рәхмәт. Кайда йөрдең минем мәхәббәтем, еллар буе кайда йөрдең? Мин эзләдем сине мәхәббәтем, мен таптым, ә син көттең. Төнлә йоклый алмаганым өчен синсез яши, алмаганым өчен ялгыз була, алмаганым өчен белсәң иде. Мин рәхмәтле ничек канатларың, өчен рәхмәт сиңа мөхәббәтем, өчен рәхмәт елмаюың, өчен рәхмәт сиңа, меңнәр тапкыр сиңа рәхмәт. Кайда йөрдең минем мәхәббәтем, еллар буе кайда йөрдең? Мин эзләдем сине мәхәббәтем, мен таптым, ә син көттең. Йөрәгемдә язлар туган өчен, йөрәгемдә назлар булган өчен, кайнар утка мине салган өчен белсәң иде. Мин бәхетле ничек канатларың, өчен рәхмәт сиңа мөхәббәтем, өчен рәхмәт елмаюың, өчен рәхмәт сиңа, меңнәр тапкыр сиңа рәхмәт. Кайда йөрдең минем мәхәббәтем, еллар буе кайда йөрдең? Мин эзләдем сине мәхәббәтем, мен таптым, ә син көттең. Мин эзләдем сине мәхәббәтем, мен таптым, ә син көттең. Ничектер форумга килгән, бер тапкыр килгән вакытта миңа шундый сорау биргән иделәр. Татар булыр өчен нәрсә кирәк дип. Һәм яшьләр белән аралашканнан соң менә шундый шигырь туды. Татар булыр өчен нәрсә кирәк? Татар булыр өчен нәрсә кирәк? Бабаң татар булуыңмы, әбиеңме? Үз телеңне белү, аңлау һәм сөйләшү. Әллә үз-үзеңне татар булып сизүеңме? Мине нәрсә татар итә ала? Чәк-чәк һәм эчпочмак яратумы? Әллә башка милләт дусларыма татарларның кем булуын аңлатумы? Яулы, калпак һәм кәләпүш кимәсәм, татар булуымнан туктыйммы? Намазлыкка һич басмасам, татар кызы бердә булмыйммы? Татар булыр өчен ниләр кирәк? Бу сорауга җавап икеле. Ләкин нык сибелгән татарларның мин бер горур милләт вәкиле. Как меня представили, я поэтесса, я пишу стихи. На татарском пока не пишу, может быть, когда-нибудь. Вот, и прошу прощения, что с вами не обращаюсь на данном языке, а буду говорить на языке Пушкина и Есенина. И мой вклад, так сказать, в родной язык, несмотря на то, что я говорю на нем редко, в семье мы, конечно, говорили, особенно с бабушкой, но Кащана Айли Киптемерху, как бы говорить стало особо не с кем, вот. Но я всегда ощущаю, что мин татар кызы, это во мне кипит, сидит. И вот доказательство тому это стихотворение, называется «Татарская кровь». Не предсказывайте мне потерь, не пророчьте мне нелюбовь. Верно, дикая бродит во мне моих предков татарская кровь. Мне еще с нею жить и стыть, и биение сверять по часам, убаюкивать и будить, заговаривать по голосам.
Все впитает она до дна, сок травы и отраву дней, и утопит в себе имена, пропустив через фильтр елей. Не подмешивайте же в кровь вина, дикой горечью мед отдает. Да, во всем лишь моя вина, только пламя не топит лед, только вновь прорастут шипы дикой розы, цветущий гнет. Сколько стебель ее не точи, а природа свое возьмет. Не предсказывайте же мне потерь, не пророчьте мне нелюбовь. Верновольная бродит во мне, безнадежно татарская кровь. Любовь, самый красный путь. До Бога ей было чуть-чуть. Презревший в руках несла любовь, и открыт был путь. И сердце река приняла. Еще хочу прочесть такое стихотворение, как «Благодарность». Вообще, я заметила, что стихи я начала писать несколько лет назад, и почему-то в них довольно часто я упоминаю Всевышнего, хотя я никогда не ставила это своей целью, но, может быть, действительно какие-то послания через тех, кто как-то владеет слогом, передаются, не знаю, но факт остается фактом. Стихотворение «Благодарность». В моем городе столько церквей, есть мечеть, не одна, синагога. Отчего же в укрытии ночей продолжаем тревожить Бога? Просим, просим, молитвенный стон разверстает уста навеки, и над всем вроде как есть Он, а внизу из людей человеки. Не устанут уста вопрошать, кто-то больше, а кто-то меньше, а кругом разлита благодать среди тех самых мужчин и женщин. На прохожих с улыбкой смотрю, в каждом вижу чуть-чуть от Бога. Милый Господи, благодарю, что Тебя на земле так много. Yakubov Nurahmet, Мәскәү татарларының туган тел оешмасының икенче җитәкчесе буламын. Бүген безнең бөтен дөнья халыкара туган тел көне бәйрәме, шунлыктан безгә кирәк татарча матур итеп сөйләргә. Беренче минем сезгә менә хәзер сөйли торган шигырем, үземнең язган шигырем Яшәсен туган тел дип атала. Яшәсен туган тел. Катлаулы дөнья каршында яшәсен туган телем. Чиксез төрки даласында тел биргән безгә белем. Шул телендә туган илдә бик күп җырлар язылган, балачактан ишетелгән, йөрәгемә сызылган. Татар теле, болгар теле күп телләрне яклаган. Татар теле, кыпчак телем, зур телләрдән калмаган. Алтын Урда ханнары урысларны яклаган. Ливон, Тевтон гаскәреннән дошманнардан саклаган. 100 телләргә бүлсәләр дә, бетмәсен газиз телем. Бетерәбез дисәләр дә, яшәсен туган телем. Милләтем халкым дип атала. Икенче шигырь. Әби бабай мишәр булган мулла абыстай, намаз укып, дуга кылган, мәчет башы алтынай. Әнием дә мишәр кызы, әтием дә мишәр улы. Шулай булгач бер карасак, миндә мишәрлек тулы. Мишәрлегем горурлыгым, йолдызның иң яктысы, татарның да данлыклысы, Рәсәйнең бит яртысы. Үз милләтен хөрмәт иткән, башкаларны кимсетмәс. Туган телне саклап калсак, газиз милләтең бетмәс. Тагын да бер шигырь бу инде 16-нчы елда язылды ахыры, әллә 15 оныттым да инде. Изге теләк дип атала. Изге теләк. Татар халкым, матур яшә, изге дугалар белән. Ханнарыбыз аңсыз булган, динсезлекләре белән. Тәхет өчен сугышып, туганнарын үтергән, күзле булып, сукыр булган, дошманнарын күрмәгән. Патша безне таламасын, илебезне таратып, мөселманнар дуз яшәсен, берсен-берсе яратып. Бу дөнья бит мәңге түгел, киләбез дә китәбез.
Rabbin bir Allah, Peygamberin Resulullahi Muhammed. Kimge tamuk, kimge cennet, anısın Allah bile. Kıyametinin kileceğin kişi diyen adamge izgi Kur'an'dan süre. Tuğan ilin idil bulgar, efe Ural jirleri. Gül çiçekke kümülsün, bulmasın içtinleri. Usal kulun kütermesin, tagut sinat yemesin. Düşman seni cingelmesin, gasker bilen kilse de. Yüzüne yüzü kahar suksun, yüzü kırsın kabirge. Bizni Tatar Mongol deyip kimseteler usallar. İslam dinin kabul etken bizning Bulgar babalar. Unutma tuğan tilingni, halkыңны, vatanыңны. Bilim bergen, kichin tukkan, o'qituvchi opangni. Esingda tut, Batır bala. Seni sag'inib yaratuvchi, yaqinlaringni, do'stlaring, tuğanlaring sening. Chet illerde, chet yerlerde yaşasa da, yaraklarda bulsa da. Мәңгі yaşa, erkin bulsun, Tatar degen халықта. Рахмет, итибарыңызға. Прочту вам свое такое стихотворение «Эпопея». Называется «Магазин нерастраченных чувств». Дамы и господа, внимание! Объявление века. В магазине чувств распродажа. Специально для человека. Подходите же, не стесняйтесь. Застенчивость нынче не в моде. И скромность, кстати, тоже. Хотя, смотря по погоде. Рассмотрите поближе совесть, не чувство. Ах да, отложим. Хотя, если надо, вату и сахара внутрь подложим. Вкуснее и мягче будет. Не надо? Тогда на правду хотя бы мельком взгляните. Ну да, неприглядно. Ладно, берите, что захотите. Хотите любви, конфету? Побольше. Увы, разобрали. А может, и не было вовсе. А сами-то ели, видали? Я нет. Но кто съел, доволен. Всегда одурманен, летает, спешит. Но потом и это проходит со временем. Умирает. Нежности лучше берите, свежее не пожалейте и раздавайте побольше, лечитесь, не болейте. А может, бесплатного страху для храбрости? Нет, сомнений, страхов навалом уже выносить не в силах. Так кто ж страх не с прошлого года и даже уже не вчерашний, а прямо с печи обжигает, застынет, разумностью станет. Для человека полезней, быть может, и не бывает. Заманчиво, не впечатляет. Не видите разницу? Ладно, тогда вашему вниманию новинка. Французская, настоящая, отчаянная витаминка. Кураж. И только сегодня с успехом он выдается. Так, уже интересно. А сколько платить придется? Без малого 2 литра потери крови и пота. Иначе кому охота? Вот-вот, поищи идиота. А может, удача найдется? Я б взял, говорят, дефицит. Удача только на сдачу для тех, кто себя не щадит. Куда же вы? Подождите. А как же упорство? Надежда? Поверьте, цена их таланту равняется в наши дни. А страхи, печаль обходите, сомнения там и что-то еще не берите. Да, стоят они копейки. Но так ли нужны они? Постойте, возьмите радости, а с ней улыбки, бонусы. Получится вовсе недорого, хоть горсть, хоть кило по рублю. Не та упаковка, помилуйте, хотите неупакованной, совсем простой и бесхитростной. Я даром ее подарю, без благодарности даже. Нет. Счастье? Нет в продаже. И стоит он теперь закрытый, товаров ненужный груз. И вывеска тут же прибита. Магазин нерастраченных чувств. Также у нас очень много интересных людей. Будет выступление группы «Шурале».
Пока же мы ждем, у нас Адиль Гонцов хочет выступить, рассказать. Он очень давно на истоках становления, наверное, татарского языка в Москве. И, как мы его называем, фикерще. И ему есть что сказать. Также мы хотим тебя послушать, Адиль. Рахмет. Рахмет, Гульнар. Кадрлы дуслар, минатташлар. Буду говорить на русском языке, чтобы меня лучше понимали. И мне сейчас сказать тоже на русском удобно, к сожалению, потому что я вырос в Москве. Сегодня, на самом деле, для нашего народа большой день. Это день родного языка. Для татар, конечно, язык это очень важный маркер для самоопределения, для, как сказать, наверное, даже для вообще для народа в целом, потому что именно туган-тил, вот это вот понятие, да, оно красной нитью проходит сквозь поколения наших родителей, наших предков и тех, кто был до них. И сейчас нам, конечно, не просто сохранять язык, потому что, с одной стороны, есть объективный процесс, это глобализация, такая мировая некая унификация, с другой стороны, есть определенные конкретные ситуации здесь в стране. Вот. Но, тем не менее, для нас язык это очень важный маркер. Но, понимаете, язык это, наверное, один из таких важных бастионов сохранения развития, в плане сохранения и развития нашего народа. Потому что язык это не просто способ коммуникации, это не просто способ общения между людьми. Это некие такие глубинные тайные смыслы, которыми жили наши предки, к сожалению, которые мы с течением времени начинаем терять. Прежде всего, вот именно хотел бы сказать о тех глубинных моментах, это в частности такие понятия, такие смыслы, например, которые невозможно передать на другом языке. Например, есть татарское прекрасное слово «ман». Это вот, как некоторые ученые говорят, что это «ман» — это то жгучее чувство, которое, скажем так, заставляет наш народ грустить, писать такие великолепные грустные смыслы, грустные песни, грустные стихи. Именно вот это вот чувство «ман», оно как бы идет с самых отдаленных времен, с момента потери полноценной государственности нашего народа. Есть такие глубинные смыслы, которые связаны, конечно, с религией ислам, который является не менее важным маркером для нашего народа. Это есть понятие «ювиждан», понятие «иман», понятие «ихлас». Все это, поймите, просто вот те времена, просто я, наверное, не совсем обычный человек, потому что меня воспитывали люди, которые получили образование от людей 19 века, это мои дедушка с бабушкой, они родились в самом начале 20 века, и они еще ходили в те старые татарские школы, где как бы они набирались вот тех самых старинных глубоких знаний. И именно, понимаете, если сравнить вот именно тот набор знаний, конечно, да, мы сейчас гораздо современнее, мы более открыты миру, мы во многих вещах можем дать фору старым поколениям, но именно вот тех глубоких смыслов, которые наш народ жил столетия, к сожалению, вот мы их сейчас теряем. И прежде всего вот они уходят от нас через наш родной язык, потому что потеря языка это не просто потеря способа коммуникации, потому что, допустим, мы с вами даже если мы теряем язык, мы можем общаться на другом языке, да, допустим, на русском, на английском, на каком угодно. Но есть прекрасное выражение на турецком языке, да, бер-лисан, бер-инсан, ике-лисан, ике-инсан. То есть чем больше языков человек знает, тем больше раз он человек, наверное, так можно перевести. И хотелось бы, чтобы вот именно скажем, тот фундамент, который скрыт на самом деле в родном языке для нас, те вот именно глубокие смыслы, то мировоззрение, которое было у наших предков, хотелось бы, чтобы мы им интересовались, мы не теряли его ни в коем случае. И, скажем так, мое пожелание всем, что так или иначе посвящать какое-то время в жизни изучению родного языка. Наверное, многие могут сказать, что это очень, скажем так, ну вот меня не научили, мне там родители там со мной не разговаривали, там не было среды. Но тем не менее сейчас, когда есть такое многообразие источников получения информации, обучения и так далее, я думаю, что каждый из нас именно для того, чтобы чувствовать свою причастность к народу, к его прошлому,
даже к своим отдаленным предкам, я думаю, что не так сложно будет посвятить часть своего времени изучению родного языка, что я вам всем желаю и благодарю вас за внимание. Бигзур рахмат, сезгә игътибар итү өчен. Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Koyda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Koyda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Aşkınıp seni kütem, niye kilmişsin irken. Vakit ötebil şunu, yoğaltırsın seni. Yarattığın soğanlar köngülümde baz bulur. Öğretirge aşığırsın, ömür uzgansın bular. Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Fayda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Fayda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Fayda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Fayda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Yaratam seni, yaratam seni, yaratsam seni canım, barıver binler özüm. Hey! Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Fayda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Fayda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Fayda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Utlar yana yürekte, sigen yarım yürekte. Fayda iken o hazır, görüşür yemin hazır. Бигзур рахмет. Җиткәндер инде дип торам. Рәхмәт. Минем иҗатым белән кызыксынсагыз, бик шат булыр идем. Визиткаларым бар. Яныма килсәгез, үземнең социаль челтәрдәге контактларымны бирер идем. Бик зур рәхмәт. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Менә бу дискларны тегендә алып була.